Исәнсез, хөрмәтле тамашачылар, эфирда мәдәният яңалыклары тапшуы һәм сезнең белән мин Рәмилә Хәмидуллина. Бүгенге чыгарылышыбызның кунагы җырчы Татьяна Ефремова. Татьяна, исәнсез. Исәнмесез. Татьяна, идегез беренче чиратта безнең тамашачыларны сезнең иҗатыгыз белән таныштырганчы, үзегез белән таныштырып үтик әле. Кайсы яклардан буласыз сез? Менә сорауны кайсы яклардан буласыз дигәндә, мине һәр кеше бүлә. Чөнки мин үзем Казанда тудым. Яшел Үзән районында, поселок Осиновода яшим, Казанда укыйм. Папа белән мама минем балык бистәсеннән, әбиләрем Теләчедән, Тәмтә авылыннан. Шуңа күрә кайсы яктан дигәч, бүтән кеше үз ягына тарта, бүлә. Менә как-то общий кыз булды мин. Менә ничектер шулайрак. Сез үзегезнең беренче музыкаль чыгышыгызны хәтерлисезме? Әйе, беренче чыгышым минем 8 яшьтә булды. Конкурста катнаштым, Казан кичләре дигән җырын җырладым мин. Маңа хәтле сез менә үзегезнең тормышыгызны музыка белән бәйләрмен дип уйлый идегез. Так. Маңа хәтле сез үзегезнең тормышыгызны музыка белән бәйләрмен дип уйлый идегезме? Юк, вообще уйламадым. Мин, чөнки мама, папа җырлагач, әби бабаларым җырлагач, мин ниндидер теге особенность дип уйламаган. Мин бүтән кеше җырлый белә торгандыр дип уйлыйм. Теге ничек инде кеше җырлый белми. И думала, что вот у всех так. Ә менә син матур җырлыйсың, әйдә конкурсларда катнашабыз дигәч, миңа әллә ничек тә булып китте. Әйтәм, ничек инде кеше җырлый белми дип. Шуңа күрә ничектер менә особенно менә үз тормышымны музыка белән бәйлим дип уйламаган идем. Мин 10нчы класска кадәр прокурор буласым киләде. Шуңа күрә менә и поступать готовилась, экзаменнарны әзерләдем. Аннары менә 10нчы класстан соң мин Айбагыр лагерына эләгеп, анда җырлап, миңа Геннадий Михайлович Макаров әйдә консерваториягә укырга кер диде. Мен әйтәм, ничек инде, как меня впустят в этот храм науки дидем әле. Мен әйтәм, мин ул вакытта консерваторияның нәрсә икәнен дә белмидем. Но менә 2016 елда консерваториягә укырга кирдем, тәмамладым. Хәзерге вакытта мин магистратурада, уже институт культурада, высшая школа искусств, кафедрада укыйм, Ганеева Венера Ахатовнада. Һәм менә сез консерваторияда нинди юнәлеш буенча белем алдыгыз? Һөнәрегез буенча кимсез? Консерваторияда мин этномузыколог булып чыктым, дип әйтсәм дә була. Мы изучали культуру народов Поволжья. Һәм инде менә сез юкка гына Зәкәрия фольклор төркемендә чыгыш ясамыйсыз димәк. Әлеге төркем турында да сөйләп үтсәгез иде, гомумән менә барлыкка килү тарихын. Әйе, мин беренче курста укыганда консерваторияда безнең Лилия Хаматхарисовна дип әйтим инде, безнең җитәкчебез, Зәкәрияның җитәкчесе. Ул вакытта аспирантурада укыды. Күп милләтле төркем җыярга булды, мине инде крәшин кызы буларак чакырды. Исеме бей
Һәм бүгенге көндә сез бит инде үзегезнең сольный карьерагызны да алып барасыз. Менә әлеге юнәлештә үсешегез кайчан башланды сезнең? Дөресен әйткәндә, группада җырлау һәм параллельно сольно җырлау бик авыр, чөнки кая бүленергә белмисең. Кичкенәдән бирле инде мин сольный җырчы буларак җырдым. Ну, дөресен әйткәндә, как-то несерьезно дип әйтим инде. Ә менә последние 2 года мин уже менә клиплар яздырдым, җырлар чыгардым, как-то менә соңгы 2 ел дип әйтсәм була менә. Һәм бүгенге көндә менә сезнең ничә клибыгыз бар инде? Бүгенге көндә минем 6 клибым бар. Gülüm akşanın şeşkeleri, gözlerimde sihirli. Ezlim dala almayayım, yürekten seçitli. Seydüresen, giydiresen, seydüresen, giydiresen. Otan alıp, suya salıp, hislerimde sönülür. Һәм гомумән үзегезнең менә иҗади сандагыз җырларга байма. Нинди сезнең үзегезнең репертуарыгыз? Репертуарым бай дип уйлыйм, чөнки минем аннан башта зур шундый база бар. Без консерваторияда укыганда безнең практика ул экспедиция булды. Мин 2017 елда экспедицияга бардым Теләче районына. Без 6 Крәшин авылында булдык экспедицияда. Мин примерно 200 Крәшин халык җырларын яздырдым. Һәм менә шуларга нигезләнеп, мин әкрен-әкрен җырлар чыгарам. Һәм менә үзегезнең күңелегезгә аеруча якын булган берәр җыр бармы? Бәлки тарихын сөйләп үтерсез. Минем иң яраткан җырым, мин әлегә әйтәдем, это гимн России, гимн Татарстана. Аннары инде үсә бара, теге җырлар күп бит инде. Иң яраткан җырым минем өчен ул иң авыр җыр дип әйтсәм дә була, безнең авыл көе. Мин аны чыгаргач, җырлый башлагач, мине күп җирдә авыл көен җырлый торган кыз дип таный башладылар. Игел менә бәйрәмнәргә булсам, авыл көен җырлали дип әйтәләр. Менә, наверное, авыл көе, менә гел үзәкләргә үтеп бетә ул дип әйтсәм була. Бәлки хәзер дә башкарып үтәрсез. Идәгә җырлап карармын. Җире шары, җире шары, җир шары, төгерек шулы төгерекнең эшелеріне дәлі жүрісәк иділі бірге еліп. Татьяна, бик зур рәхмәт. Кайдан сездә шушындый тавыш? Каян чыга ул тавыш? Миңа күп кеше шулай әйтә. Буяң шундый кечкенә, каян чыга шул кадәр тавыш? Мәйдәм, белмим.
Андай сұрау бергенде мен метем мытмындан шығам. Әйтем, қая қойырға білмеймін, прям құш шекілі мені вырывается. Бұл сіздің бәләкей шақтан шулай ма? Әлде күнігілер ясау нәтижесінде шулай ол көтерілді ме? Мен өзім кішкене шақта музыка мектебіне оқыдым, но менің класс фортепиано болды. Мені вокалға беруге қорқалары, үшінки народный вокал. А народный вокал біздің Татарстанда, деп айтайын, енді Қазанда не очень практиковался. Обычно ол академ вокал, эстрадный, а народный. Меңа созвездияда қатнашқанда Зеле Даянның Сунгатуллин айтадыр, барма бір жерге оғырға тауышыңны бұза шақылар деп. У тебя чисто народный, вот өзің нешік чувствуешь, шулай жырла деп айтадыр. Аннары енді 16 яште, 17 яште, наверное, даже, мен жырларға үйренем әлі деп ойладым да, бірінші классқа кеттім музыка мектебіне. Міне мұндай первоклашкалар оқыды, и мен оқыдым. 17 яшік бала деп айтайын. Міне, получается, аны тамамлағаш, мен параллельно ол музыкальный мектепте оқыдым, параллельно консерваторияда оқыдым. И қазір енді мен аңлайым тегі жырлай алам, жырлай алсам да, бәрбір аны дұрыс етерге керек. Көп кіші ойлай, эй, нәрсе енді ол жырлау, үшмені енді ол деп айталарында. На самом деле очень много тонкостей. И былай ғана чисто на природе 20-30-40 ел жырлап болмай. Далеко так не уедешь, шуңа көре аның базылары болырға тиеш. Ты должен правильно владеть своим голосом. Шуңа көре мен магистратураға, именно вокалистқа оқырға кірдім. Әйе. Хәм, Татьяна, бүгін міне сіз біздің әлмәтті шығыш ясайсыз, көптен түгел. Сіз Ростовқа барып қайттығыз, ғыммен міне өзіңіздің шушы 2 шәһәр бойынша хис кешірішлеріңізні әйтігіз әлі. Нешік сізге міне ұшады ма? Әзірек ауыррақ шыл, біз міне 3-ші күн гіне қайттық әлі Ростовтан. Міне бүгін четверг, біз вторник қайттық. Кеше мен сессияны бердім, беріп өтірдім де бүгін міне әлмәтті. Ростовта бізге бик ұшады, Южный Сабантуй болды. Біз Зеленодольскіден делегация білен бірге барған, еғанда Сабантуй қойдық. Ростовчанларға бик ұшады, бик көп отзывлар болды, өзі бізге де ұшады. Климат әзірек непривычный болғаш, жырларға вообще ауыр болды, душно. Хауа аласың, хауа жоқ. Шуңа көре, мұндайынды Татарстанда, как говорится, свои стены помогают. Әлмәтте менің бірінші тапқыр болуым, міне июльда Қарақ көсі болайынды. Фестивалі бола. Мен өзім айтам, менің полный каникулы в Альметьевске бола деп. Шөнки біз мұнда жидесі келебіз, жидесінен 10-на қадар болабыз. Мен міне сақсық перформансында қатнашам, ол 8 июль болашақ, 9 июль мен Әлиф спектаклінде қатнашам, һәм енді міне 10 июль күнні біз міне Зәкәрия білен шығыш ясайбыз. Һәм біздің тамашашыларыбызны да күтіп қаласыздар, деп ойлаймын. Әлбәтте, келегіз күтіп қаламыз сізні. Эй. Ага. Ага. Салют. Так. Зор жиын бұларға тұра. Қазаннан жыршы шақырыбыз. Бейушілеріне районнан. Мен жырламайым мәне. Сеңа баянда кім ойнай гитарда? Бар, әзірле. Армиядан қойтқаш, жыршылар білен кеткен болсам, гитарды да өнек көрген болыр емінде. Уатылдың әлі? Ғымыр өтәйінде, шушу атып тракторны келі. Әмен гитарист ізлейм. Әйде, ойнап көрсет. Жырла, жырла дейсіз сіз, мені жырлаймын.
Татьяна, киләчәккә нинди планнар корасыз менә? Менә мин ул сорауны Яратмыйсызмы? яратмыйм түгел, куркам. Чөнки менә алай сорасалар, хәзер планнар күп, аннары уйлыйсың, менә хәйтә башласам, берсе килеп чыкмаса, аннары әйтерләр, менә сөйләп утыра, үзе эшләми. Шуңа күрә үзе куркыта да. Шуңа миңа папа геләйтә. Башта эшләгән эшеңне эшлә, аннары кеше үзе сөйли аны сөйләп йөрмиләр дип. Гомумән менә үзегезгә нинди максат куясыз соң менә? Иҗатта, үзегезнең тормышыгызда менә нәрсә сезнең өчен мөһим киләчәктә менә? Киләчәктә миңа Алла бирсә, әйбәт кенә магистратураны тамамларга. Менә 1 елым калып бара. Беренче курсны бетердем, икенче курсны бетерермен дип өметләнәм. Менә күптән түгел Вагаповский конкурсны мин җиңеп чыктым, үз номинациямда беренче урын алдым. Менә шулай алга таба туктамаска, иң мөһиме шул. Чөнки кай вакытта була инде шундый хәлләр, уйлыйсың, бүтән җырламыйм, нәрсәгә кирәк ул, кем тыңлый аны, лучше менә барам мәктәптә укытам, бардым инде мин анда. Андый вакытлар булгалый, һәм менә шуңа күрә үземә мин менә шулай түземлек булырга советуючы булалу. Киңәш итәм. Киңәш итәм. Вот. Әйе. Шуңа күрә иң мөһиме туктамаска. Сихри айлы төндә ушакның якыны, сөйгәннәр бергә парлап биюдә, серле моңлы көйләр күңелне җилкетә, назлана яшь йөрәк сөю эчендә. Күзләрдә, куллары билләрдә, күзләрдә, куллары билләрдә, күзләрдә, куллары билләрдә, күпме тагы парлап биюдә. Татьяна, біз сізге келешекте де ижатығызда зор уңышлар тілейбіз. Сіздің ижатығыз өссін, клипларығыз тағында көбірек болсын. Һәм бик зор рәхмәт сізге біздің тапшырығызға қонақ болып келгеніңіз үшін. Бик зур рәхмәт сезгә чакырганыгыз өчен. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, шуның белән тапшырыбыз ахырына да якынлашты. Луч Әлмәт телеканалында очрашканга кадәр сау булыгыз.